Салкынмай ай иртәсен җылытырга теләп, күркәм тапшыруыбызны башлыйбыз. Һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Фәридә Сафиулла кызын чакырып алам. Бүген 7 май көнне ул үзенең матур тулган көнен каршылый. Гадәткә кереп киткәнчә, Яңа Мастак авылында укып килгән әлеге сыйныф укучылары сыйныфташларына котлау сәламе юллаганнар. Аны укып китим әле. Бүген безне хатирәләр тагын Яңа Мастак авылына алып кайта. Чөнки ул туган як. Йөрәкне өзеп калган бер җәннәт почмагы. Безнең анда балачак узды. Дөнья белән танышып, белем алып, озын, ерак юлларга чыгып таралыштык аннан без. Шул авылда 1963 елның 7 маенда Азизов Сафиулла һәм Наймә гаиләсендә бик матур кызчык дөньяга килде. Балага Фәридә исеме бирделәр. Фәридә бик тату гаиләдә әти-әнисенең, олы абыйларының һәм апасының шатлыгы булды. Балачак еллары узып, мәктәп яше җитте. 1970 елның 1 сентябрендә юллар безне мәктәп бусагасына алып килде. Шунда барчабызда 1 класс укучылары булып, сыйныфташларга әйләндек. Фәридә беренче көннәрдән ук тырыш укучы булып чыкты, безгә дә чын дус булды. Ул безнең арада иң күп китап укучы, китаптан айырып булмый аны. Авыл китапханәсенә дә бик еш йөри иде, шуңа күрә дәрестә иң эчтәлекле иншалар яза иде. Укучылар арасыннан олимпиадаларга да йөри иде. Фәридә мәктәпнең дә горурлыгы. Ул һәр вакыт безгә ярдәм кулы сузды. Мәктәп елларын артта калдырып алга атладык. Белем алдык, уку йортларында, ерак шәһәрләргә таралышып гаиләләр корып яши башладык. Еллар узу белән безнең дуслыгыбыз ныгый барды. Чөнки күрешү кичәләрен оештырып, аралашып тордык. Шул уку елларын искә алып, хөрмәтле Фәридә Сафиулла кызын туган көне белән, олы юбилее белән котлыйбыз. Ис китәрлек теләкләребезне ерак Северодвинск шәһәренә юллыйбыз. Кадерле дускай, туган көнең белән котлыйбыз сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры иптәш юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелдән киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны югалтмаска телибез. Сине тазалык, саулык, якты киләчәк, бәхетле матур көннәр алып барсын. Дус ишләрең, туган тумачаларың, гаиләң сине тик сөендерсен. Елның иң матур чагында якты майда тугансың, әткәңнең кәң бәхетенә шәшкә булып кунгансың. Бу шатлыктан фәрештәләр берсен-берсе кушканнар. Аланнарга, болыннарга күбәләкләр очканнар. Язлар килсә, җәйләр булган, көзләр килсә, кыш булган. Синең дөньяга килүең бик кирәкле эш булган. Олуг бәйрәмең хөрмәтләп, әйтик сүз уңаеннан. Рәхмәт, сине алып килгән туган елның маена. Хөрмәтле Фәридә Сафиулловна, матур теләкләрне сыйныфташларыгыз шундый ук җыр белән дә дәвам итәләр. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле.
дусларының